Безнең җәмгыятебез иң мөхтаҗ булган кешеләр җыелда. Ни өчен иң җәмгыятебез безнең ишек кешеләргә иң мөхтаҗ? Чөнки инде җәмгыятьнең хәлен үзегез беләсез. Җәмгыятьнең хәлен җәмгыять белән барыгызда эш итәсез, эш алып барасыз. Һәм дә инде җәмгыятьнең хәлен үзегез беләсез. Җәмгыятебездә төрле социаль авырулар бик күп. Ул да булса эшчелек проблемасы, ул да булса инде яшьләр олларны хөрмәт итмәү проблемасы, ул да булса инде зина, ул да булса үтерү, ул да булса урлау һәм башкасы. Инде кем бу җәмгыятьне бу авырулардан дәвалый ала? Кем чистарта ала? Төрле җәмгыятьләр, шулай инде совет заманында да төрле җәмгыятьләр, төрле идеологиялар, төрле фикерләрне тәкъдим итеп, бу авыруларны дәвалап карады. Әмма дә ләкин бүгенге кемдән инде җәмгыятьне алсак та, Россия җәмгыятен алабызмы? Европа җәмгыятьләрен алабызмы? Америка якларын алабызмы? Кайсысын алсак та, аларда бу авырулар бармы, бу ширләр бармы? Аларда да бу ширләр бар һәм безнекеннән ким түгел. Безнең авырулардан ким түгел. Демәк, аларда җиңә алмаганнар. Бүгенге көндә бездә җиңә алмадык. Һәм дә инде әйтик, совет заманында да ул авырулар бар иде. Хәтта инде совет власте дип әйтик, ул да җиңә алмады. Демәк, бу авыруларны кем җиңә ала дигән сорау туа. Моңа җавап бирер өчен үзебезнең тарихыбызга кайтыйк. Революцияга хәтле үзебезнең тарихыбызга кайтыйк. Халык ничек яшәгән? Моның хәтле эшчелек булганмы? Булмаган. Яшьләр аларны хөрмәт иткәннәрме? Иткәннәр. Байларыбыз мәдрәсәләр, мәчетләр салып, аларга ярдәм итеп яшәгәннәрме? Яшәгәннәр. Халык намазлы, уразалы булганмы? Булган. Демәк, бу авыруларны фақат дин генә дәвалый ала. Инде без сезнең белән имамнар буларак, дин әһелләре буларак, дин вәкилләре буларак, бу авыруларны фақат без генә дәвалый алабыз. Һәм дә инде Аллаһ Тәгалә безгә менә шундый олы вазифа өсте безгә йөкләгән. Инде вазифабыз чыннан да олы. Ни өчен? Чөнки инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хадисләренең берсендә әйтә, чыннан да кешеләргә яхшылыкны өйрәтүче кеше өчен фәрештәләр дуа кылалар ди. Инде фәрештәләр дуа кылырлык булгач, яхшылыкка әндәүче кешенең дәрәҗәсе Аллаһ Тәгалә каршында нинди? Һич шиксез дәрәҗә зур, олы. Әмма дә ләкин җаваплылыгы да зур. Җаваплылыгы да зур. Ни өчен? Чөнки инде Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи ва саллям тагын бер хадисен карасак, ул хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям кыямәт көнендә Аллаһ Тәгаләнең гаршы күләгәсендә булучы 7 төрле сыйныф, 7 төрле кеше турында безгә хәбәр биргәндә, аларның иң беренчесе әл-имамул адил, гадил имам. Демәк, үзенең эшен дөрес итеп, гадил итеп алып баручы имам. Ни өчен? Чөнки аңа барсы да иярәләр. Ул адашса, ул хаталанса, аның артыннан баручылар барсы да хаталаналар, барсы да адашалар.
Şunun için bizning üstümüzde bo'lgan javoblılık bek zor. Şolay başka hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadi: "Hayrukum men ta'allama'l Qur'ana ve 'allamahu." Sizning arangızdan eng xayrli kishi kim? Qur'onni öğrenip başkalarına öğretuvchi. Manasını da biz ishlaymiz. Hem manası da ahamiyeti zor. Endi biz Qur'onni öğrenip kine alını yatlatmaymiz. Biz ana ma'nolarini o'zimizning jimg'a va g'azlarında, eşesi cidisi qirg'i meclislerinde, nikah meclislerinde, isim qo'shiq meclislerinde hem başka meclislerde Qur'on ma'nolarini xalqqa anlatamiz. Şunun için bizning aytib ketdik darajamiz Allah Teala karşımda inşallah. Ama da lakin cevaplılık da zor. Ders etip anlatı, ders etip yetiştiru. Kur'an ayetlerinin birisinde Allah Teala ayeti: "Euzubillahimineşşeytanirracim. Ve'd'u ila sabili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene." Allah Teala'nın yoluna hikmet bilen hem matur ve gaz bilen dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ders etip ve gazını saylap, ders etip türlü hikmetli hikayelerini saylap, ana ders etip halkka anlatı. Mansı ılı vazifa. Qoy bir meşitlerde milletleşlerimizi meşitten hop şağarıga yaratalar. Yolksuz kilemen nedir meşitke kiru anday halde edepli tügül anday halde kilemi anday milletleşlerimizni qoy bir meşitlerde hop şağarıga tırışalar. O bitinde özü kilgen. Allah Teala getirgen. Şunun için o kişinin karşı alırga gerek ders etip. Ama anlatırga gerek. Matur etip. Bil hikmeti, hikmet bilen. Mev'izatil hasana, matur ve gaz bilen. Yumuşaklık bilen. Milletleşlerimizni şulay diniye koytarı bizning üstümüzde bo'lgan Allah vazifa. Hem de endi şu vazifani o'taganda biz sizning bilan jamiyat için o'zimiz o'rnak bo'lishga tiyish. Allah andamollalar sadaqa işin talaşalım. Mollalar kaçanda şeynikten salıp arak içkenler. Anday sözler köp bitende jamiyette. Anday sözler bulmasının için özümüz jamiyat için o'rnak bo'lishga tiyish. Nechik? En birinchi o'zimizning birdamlik bilan. Birdamlik qayan kela? Birdamlik kela, biz boribizda endi imamlar hem har bir imam o'zining ovulida, o'zining shaharida diniye nazaratining vakili. Vakili bo'larak diniye nazarati ko'rsatgan yo'nalish bo'yicha ishini olib borishga tiyish. Demak, bizda ustav bor. Ustavda bizning ish qoidalarimiz ko'rsatilgan. Diniye nazarati o'zining ishi Qur'on ham sunnat bo'yicha Abu Hanifa mazhabida berilgan fatvolar bo'yicha olib boriladi. Mazhab Qur'on bilan sunnatga qarshi kelmaydi. Mazhab Qur'on bilan sunnatni anglata, tafsirlab beradi bizga. Hamda endi biz sizlar bilan birga bir uyushmada ishlaymiz ekan, yo'nalishimiz bir bo'lishga tiyish, boribizda birdan bo'lishga tiyish, ham xalq bu birdamlikni ko'rishga tiyish. Şu vaqtda endi obro'y, daraja, avtoritet imomda bo'ladi. Ham shu vaqtda xalq bizning so'zlarimizga quloq soladi. Nendidir o'zarada nendidir aytik bahas bo'lsa, tishqa xalqqa chiqarmishini shipirtma o'zara shishib
өзебезнең эшебезне менә шулай бердәм итеп, бер кагыйдәләргә таянып алып барырга тиеш булабыз. Инде бу юнәлештә бүгенге көндә диния нәзарәте бик күп эш эшләй. Ул да булса инде шуны әйтеп китәсе килә. Менә сентябрь аена бөтен мөхтәсибәтләргә җомга вәгазьләре җибәрелде. Килдеме? Тараттыгызмы? Җомгаларда сөйләй торган вәгазьләребез бер төрле булсын өчен хәзер инде дини нәзарәте тарафыннан вәгазьләр әзерләнеп җибәрелә башлады. Һәр ай сайын булай. Иншаллах. Инде моңа истәп барыгызда ишетеп белеп торасыз. Инде Аллаһ Тәгалә ярдәме белән дәүләт белән хезмәттәшлектә бүгенге көндә диния нәзарәте имам мөхтәсибләрне зарплата белән тәэмин итте. Монысын да белеп торасыз. Кайбер имам мөхтәсибләргә машиналар бирелде. Инде бүгенге көндә диния нәзарәтенең иң беренче вазифаларының берсе ул да булса калган имамнарны да ниндидер бүгенге көндә башлангыч булса да эш хакы белән тәэмин итү. Монысы иң беренче вазифа. Шулай ук инде бүгенге көндә менә шул мәчетләрнең газ проблемасы белән бүген хәл ителүен көтеп торабыз. Иншаллах, ансы да Аллаһ Тәгалә ярдәме белән булыр, дугада булыйк. Мондый хәлләр безнең татарның тарихында булганы бармы, мөхтәрәм җәмәгать? Юк. Мондый хәлләр безнең тарихта бер дә булганы юк. 1552 елдан алып бүгенге көнгә хәтле мондый хәл бер дә булганы юк. Әйтик, әгәр дә Казан алынганнан соң беренче 200 ел дингә карата бигрәк тискәре мөнәсәбәт булган булса, инде Екатерина II килгәннән соң диннәргә карата инде мөмкинчелек бирелгән булса, әмма дә ләкин һәр хәлдә дәүләт тә диния нәзарәт тә имамнарны бер ничек тә тәэмин итеп тормаган. Бүгенге көндә дәүләт тә диния нәзарәт тә имамнарга карата башкача карый. Инде тагын бер мисал китерим. 1985 елда перестройка башлаганнан соң дингә ирек бирелде, диния нәзарәтләр төзелде. Менә шул вакыттан башлап 20 елдан артык вакыт узды. Мөхтәсиб белән бергә имамнарны диния нәзарәтенә бергә җыеп, чакырып, шәһадәт намәләр, бүләкләр бирү булдымы? Андый хәл шулай ук булганы юк. Димәк, күреп торасыз, диния нәзарәте бүгенге көндә имамнарның абруен күтәрүгә һәм дә инде имамнарның эшләрен җиңеләйтүгә бөтен кишләрен куя. Шуның өчен инде мөхтәрәм җәмәгать дугада булып торабыз. Аллаһ Тәгалә менә шул максатларыбызга ирешер өчен үзенең ярдәмен бирсен, һәм дә иншаллах ул булыр. Һәм дә инде менә шул Аллаһ Тәгалә бүгенге көндә безгә биргән ниъмәтләр дәвамлы булсын өчен, инде Аллаһ Тәгаләнең ниъмәтләре бүгенге көндә шиксез. Бүгенге көндә курыкмыйча манараларыбыздан азан әйтәбез. Элке заманда булган хәлме? Элке заманда булмаган хәл. Минем әтим өземнең әтием инде 32 елгы һәм дә инде ул сугышка хәтле булган хәлләрне сөйли. Ул 39-нчы ничәнче еллар булгандыр. Безнең авылда бер абзый
endi qaşıp qına yeşilligide gayet namazını ötkəriyən. Şunu bilgəndən soң bana şunun xətli zor iştiraf salğan, özünün sıyırını satıp iştirafını töləgən də ondan soň indi bu gaylə sıyırını soğur bitkənçi sıyır görməgənlər. Bundan indi xəllərdə yaşadık. Bugün ikində qorxmaşı məşhidlərimizi, cimğalarımızı ötkərəbiz, balalarını oxutabız, xatın qızlarımız pasportqa yolluqlu xəllə şəriə hüquqları var, həm başqa mədrəsələrimiz işləb gələr. Həm də indi şu Allah Teala'nın nimetləri şiksiz deyib etdik. Bu nimetləri devamlı olsun için bizə barımızga da işimizni diniye nəzarətinə buysunub birgə alıb barığa tiyişli bulamız. Demək, en birinci birdəmlik gerek. Birdəmlik o indi əlbəttə en birinci itaatga bəylə. Allah Teala andaydı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve ati'ullaha ve ati'ur rasule ve ulil emri minkum. Buysunuz Allah Teala'ga, onun ilişisine hem sizin aranızdan bolğan emirlerge. Bugünkü gündə indi biz sizin bilen diniye nəzarətində işləvişi imamlar bularaq bizning emirimiz var. O da bolsa Müfti Hazret. Hem de idin bizning buruşumuz, tip buruşumuz ama buysunu. O bizning torunda qaygırta, biz ona buysunabız. Hem de indirler şulay etip maturğuna işini alıp barsak, birden bulup alıp barsak, inşallah Allah Teala'nın nimetleri bizge günden artır. Allah Teala bu nimetlerin devamlı kılsınıydı. Hem de indi işlerimizni birge alıp barığa nasip etsiniydi. Kadir indi inşallah bu şehadetnamelerini sizge taratırız. Şehadetnamelerini de taratırız. Hem de indi şulay ayrım söz aytib kitərsik ilə bilgili boyunca bu yılını diniye nəzarəti Qur'an yılı deyib ilan etdi. Mana işkəniniz vardır indi, işkənsizdir. Bu yıl bizde Qur'an yılı olarak ilan etildi. Ne için? Çünkü 225 yıl ilk Qazan basması dünyada birinci tapqır basıldı. Dünyadagi birinci tapqır basılgan Qur'an. Bu bizning g'ururlik deb aytdik. Ne için? Çünkü Qur'an basmaları dünyada sanavlı. Savur basması var, Türk basması var, Pakistan basması var, Qazan basması var. Endi daha bir iki basma vardır, başkası yok. Orta Aziyaların özlerinin basmaları var mı? Yok. Bizning şu Qazan basması boyunca Qur'an'ni okuylar, hem yaratıb okuylar. Alarda Qazan basması bek zor derecede, avtoritetda deb aytdik. Özəkləşkən dini uyuşma Tatarstan Respublikası Müslümanları Diniye Nəzarəti şəhadətnamə 425 nömr. Özəkləşkən dini uyuşma Tatarstan Respublikası Müslümanları Diniye Nəzarəti Buğa mühtəsibəti Buğa şəhəri Məşid məhəlləsi Cilli Müslüman dini uyuşması birkitməsinə nigizlənib həm özəkləşkən dini uyuşma Tatarstan Respublikası Müslümanları Diniye Nəzarəti nizamnaməsine dayanıp atestasyon imtihanlarını oңaшлы ötüge beyli rəvişdə Xaybullin Rüstəm Qaziz oğluna Buğa şəhəri Məşid məhəlləsində imam xatib vazifaların ötəvinə rastlayıb. İmam xatib dini vazifalarını Allah Teala farz etken həkimlərə hem Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine Tatarstan Respublikası Müslümanları Diniye Nəzarətinin hem məhəllənin nizamnamələrine doğru getirip ötərgə deyiş.
polpoyeşi Uyaklaşkan dini İşma Tatarstan Cumhuriyeti Müslümanlar Diniye Nezareti Reisi Müftü İldüz Hazret Feyz. ليكن حبك للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطوادا شدا أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطوادا شداد أنت يا ملهم شعب أن يبروا وعشت كم حققت للشعب مراد زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا جامع الأشتات أنت مذ عرفناك تحب القوم جمعا لا فرادا زاهد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا يا زاهد جامع الأشتات أنت مذ عرفناك تحب القوم جمعا لا فرادا في خليج ومحيط عرفوا زاهد ذاك الشهم من بالبذل ساد قدر ما كان من أجل ولكن نحن لولاك لما شدنا اتحاد ليكن يومك للشعب ودادا ليكن